Әйтелер, Сәләт Раушан иң интеллектуаль алан. Әйдәгез моны тикшереп китик. Надир абый, бер сорау биреп китсәм ярыймы? 15-кә 20-не кыскач ничә була? Миф дөрес түгел. Әйтелер, Сәләттә бу елны яңа, нык күпер төзеп киттеләр. Әйдәгез шуны тикшерик әле. Миф дөрес түгел. Әйтелер, изге шишмәдә иң тәмле һәм иң татлы ризык. Әйдәгез моны тикшерик. Миф дөрес түгел. Әйтәләр, Буран абый иң ягымлы өлкән Айдаман. Әйдәгез бу мифны тикшерәбез. Ты чё? Миф дөрес түгел. Әйтәләр, Сәләттә бош киемен салып йөрсәң, кояш бәрә. Миф дөрес. Әйтәләр, Айдаманнарның зарплаталары бик күп. Әйдәгез моны тикшереп китик. Фатабый, Руфатабый, сез ничисез? Миф дөрес түгел. Әйтәләр, Кулшариф оныклары аларында кызлар юк. Әйдәгез тикшереп карыйк. Берәр кеше бармы монда? Котларыгыз, безне котларыгыз! Безне инде монда Кулшариф оныклары 3-нче ел тоталар. Котларыгыз! Миф дөрес түгел. Кайда китегез? Котларыгыз! Котларыгыз! Абый апалар әйтәләр, Арман абый белән урманда югалып булмый. Әйдәгез шуны тикшереп карыйк. Арман абый, без югалдык. Как уж югалдык? Вот смотри, сначала идем направо, потом идем налево. Понятно? Юг, сез бит стороны перепутали. Как уж стороны перепутал. Зеркально все делаем, зеркально. Все, давайте сами, потом с музыкой и дальше пойдем. Поехали. Миф дөрес түгел.